Халыкара балаларны яклау көне уңаеннан бүген Ишкәев исемендәге ял паркында балалар өчен күңел ачу чаралары оештырылды. Балаларны, аларның әти-әниләрен әлеге истәлекле көн белән район башлыгы Марсель Шәйдуллин тәбрикләп, аларга изге теләкләрен җиткерде. Без инде аларны бик нык яратабыз, горурланабыз үзебезнең балаларыбыз белән, аларның уңышлары белән горурланабыз. Аллага шөкер, аларның уңышлары бик күп. Мәгариф өлкәсендә дә, спортта да, мәдәнияттә дә азнакайыбызның дәрәҗәсен алар тагын да күтәрәләр, төрле конкурсларда, төрле ярышларда. Бик зур рәхмәт балаларыбызга. Тантананы дәвам итеп, җитәкчеләр төрле дәрәҗәдәге олимпиадаларда, иҗади бәйгеләрдә җиңү яулаган балаларга, гаиләләргә бүләкләр, сертификатлар тапшырдылар. Бәйрәмне уеннардан, күңел ачудан башка күз алдына да китереп булмый. Стадионның һәр тарафында төрле мастер-класслар, уеннар, бәйгеләр оештырылган иде. Берәүләр үзләрен рәсем сәнгатендә сынап карадылар, юл билгеләрен белүдә, велосипедта йөрүдә ярыштылар. Икенчеләр исә төрле эшләнмәләр ясадылар, уеннарда катнашып, татлы бүләкләр тоттылар. Бәйрәм кунаклары балалар иҗат коллективлары чыгышларында бик яратып карадылар.